Татарстанда бераз гына бар, Казанда җиңел сәнәгать предприятиесе юк ич, калмады бер нәрсә, бер предприятие дә юк. Менә без списокта бар, эшлибез без, кечерәк кенә безнең бер объект калды инде производство, анда эшкәртәбез дә, тегәбез дә, без эшлибез. Спартак бераз эшләп маташа. Элмә комбинат дигәнне сез эзләп тә таба алмыйсыз хәзер, аның зданиесе дә онытылды. Кожа объединение күпме барган швейный объединениеләрне беренче, икенче, өченче, значит, легкого белья и платье, костюм и верхняя одежда дигән меңләгән кеше эшләйдер, берсе дә юк. Бер предприятие юк, шуңа күрә җиңел сәнәгать турында нәрсә дип әйтим? Каядыр республикада Әлмәттәме, каядыр нәрсәдер бар, иыклар, мраскилармы дигән. Ә Татарстанда башка юк. Предприятиенең эше ул 70 елларда гөрләп яшәсәк тә, 88-дә, 85-тә перестройка башланды бит инде. Шул перестройка башлангач, безнең бөтен эшләү рәвеше үзгәрде. Без элек рәхәт ие безгә, бөтен нәрсә план буенча. Безгә сырье бирәләр, и план буенча. Эшләп, эшләнгән, чыгарган продукция бөтенесе план буенча кемгә ничек күпме нәрсә бирергә язылган буладыр. И. Эшләргә асат ие, бер уйлаганда. Ну, бик тырышып эшләп, ну, заданиелар күп буладыр, и планнар бик зур. Ел саен 5-6 процент арттырырга кирәк күләмне. Бик авыр иде. Ну, тырыштык, эшләдек инде шулай да. Ну, 88 елдан, 85-тән үк инде үзгәреш башланды. Плановый система бетте. Безгә сырья кимеде, аның сыйфаты да үзгәрде соңга таба инде. Сырья булмагач, безнең күрсәткечләр дә үзгәрде бит инде. Зар кешенең зарплатасы да төште. Монда бөтенесе менә иң күп эшләгән вакыт 9000 кеше эшләде. 9088 менә төгәл ул цифр инде минем мәңгелеккә ул башка сеңеп калган. Шуның 60 проценты татар. Без предприятиенең 50 еллыгын уздырырга җыендык. Шунда җыенгачынан китап та чыгарырга дип сөйләштек инде. Аннары юбилей булгачынан ничектер уздырырга кирәк бит инде. Музей ачу турында сүзләр булгалаган, булгалады инде. Китап та чыгаргачынан үзебезнең ветераннарга обращаться иттек инде. Кемдә нинди документлар, фоторәсемнәрме, китаплармы, язмалармы, истәлекләр бармы, бөтенесен дә алып килегез әле. Менә шулай итеп безгә монда алып килделәр. И 1977 елны без музейны ачтык. Бу музейның основной экспонатлары әнә ул күргәзмәләр стена буенча эленгән. Кечкенә генә бер 30 квадратный метрлы минем бүлмәм, кабинетым күршесендә теге кабинет совещаний бар, и шул кабинет совещаниега музей ясап куйдык без 77 елны. Ну, ул вакыттан бирле бу бишенче бүлмә инде, бу бишенче помещение музей ителгән.